Yok енді, біз бәрібір ижад кішілері боларақ, қошта картинаны қараймыз бет енді, шылай бет. Радиода сөйлеп кіна отырып, біздің тауышларын ешітіп білер, көргенлерге шоу көре біз тамашашыларға тағы да көзлеріне мотор көрінсін үшін ішлейбіз. Ләкин ойын жоқ деп айтамын, егіттер ақыра қадар күрешелер. Біздің мұны терлеген бейтлерден көріп бұладыр енді анаймы. Ләкин біздің түркім әйбәт болып шықты. Сенсацион Тинчурин театры мәселен біздің командаға қаршы яқшы күреш көрсетті. Дәс деп айтсақ енді, біз екінші жылға тағы да әзірленімірек келеміз деп айтасы келе. Ел сайын шылай деп айтсақ та, әлі көріп тұрабыз. Өсірге жер бар, шылай бет. Өзіңіздің де бір итігінді мен қашырып кіріп өтілі шылай деген еш шампланецке шырып, бала шампланецке шырып. Мен ғымыр бойына тегі үйгіре тұрған спортта болмадым. Мен егір көтердім, бір ұрындағына басып, егонкада үрдім, егонкада ұтырыпна үрдім мен. Соңа көре, мұндай шабы біле тұрған ойындарда менің менде... Меңа кеше елін 9-ды, бүгін 60 уже. Соңа көре, yok, өзімнің тіләк yok. Мен бар да бәлкі басып қараға керектір, қызығы шыңына болса да. Келесі сезондарда Алла берсін, Алла берсін. Бір персонал ойыншы, мұның ойыны шап, қызық деп айтыр. Ну, ие, міне, Оршада, нәден шыққан шақсияны бек матурыняларын шол. Ильяс Ғабдылғазиев бар, мен Шарафиев, Фәрид Низамиев, Тахир Ғайнуллин, Зүлфет Фахриддинов. Шуарын ойнап. Неше тапқыр келдіңіз ме турнирға? Тапқыр келдім, ие. Бұна үстен қарағанда қойсияғы білән ұшу, ненде ерек, хистер, ненде ерек эмоциялар. Ну, бір-бірсін қапларға үлгермей аралар уақытында міне, шынсы бек аянышлы енді. Бүтінсі бір дәрежелі тегіз ойнелар алар. Нешептір міне, ал қақеттерге бек күшері жетіп өтмей әтігі арғанлық хисы де бардыр енді ол. Міне бірінші рәттерді ұлтырасы да ема, міне бұйылғы турнир сізге үстен неше керек көріне? Шақ қатқыш, міне бек сұқланып қарап отырабыз. Татар халқы білмей етмеген бір болғаннан бір болады деп. Әне Тинчуриннар гол кіртті. Біз алар үшін жан атабыз. Ғыммен мұға қатты келген бар едім әлі турнирға? Жоқ, бірінші тапқыр. Біз шақ қатып отырабыз. Әлі міне Түләші районында да шундай турнир өткерік деп ойлашабыз. Бик көңілі, бұл тамашашы үшін де, ойнаушылар үшін де. Бик керек. Шаңғы шумиша міне футболны қарарға келіп отырдық. Мақсус келдік, ешітіп. Үрнәк алып отырабыз, міне өзіміздің районда шындай турнир ұйыштырып алып деп келешеміз, міне біздің зам главы мында отыра. Түләші егітлері бар ма? Түләші егітлері бар, өзіміздің егітлер мында Инсаф Бадруддинов ойнай, анан соң Айнур Кайомов, Зәләев ойнай, ведущийларда, Сәлиховлар ойнай, шоңа көре бик малатсы, Саба егітлері, Түләші егітлері мында бик көп, шоңа көре малатсы, алар бик мотор итеп ойнайлар. Ғұрурланабыз алар біле. Ғұрурланабыз алар біле. Ғұмумен артист халқы біздің татарның ғұрурлығы тегі жырда биюде генә түгел, менә бір болғаннан барса да була, спортта да булдыралар. Данир Сабиров белән Шараповка шаккаттым. Воротыда тора малай, Малафиевтан ким түгел. Нәрсе барып шықмады сіздің командада? Біздің команда шундай күшлі. Біз шоңа көре біраз тегі ойында берілерге болдық, берішерге болдық әзгіне. Бір ойынны жеңдік, екіншісінде біраз жеңілдік, үшіншісін бәрір үшін. Меңа қалса сен ең терлеп пішіп ойнаған ойыншы? Менің номер 10. Сен почти Месси. Месси, Пеле, Марадона, Нирман, Исхаковның номерлары. Бұл 6, бұл не?
слабый игрок, слабый. Siz menga qolsa eng kuchli o'yinchilar ikkingizda. Вообще biz mana bizdan da kuchliroq o'yinchilar yo'q, skameyka запасных так. Ну bizni boshda saqlaylar, tegi слабый o'yinlarga chiqmaymiz, kuchli o'yinga bizni chiqaralar endi. Agarda jingla boshlasalar bizni chiqaralar endi bunda. Bizni как ne Joker kabi ikkimizda. Ikki Joker kutamiz sizdan, demak kiritilgan to'plar. Ayy. Finalda. Finalda biz bizning uchun jonantig'iz. Ayy. Болгар радиосы ел сайын мына әлеге турнирга бик җитди әзерләнә дип әйтәләр инде. Махсус заллар арендовать итеп, күнегүләр ясап, быел да шундый җитди әзерлек булдымы? Беләсең, менә шушы турнир якынлаша башлагач кына искәчәсе ул аларны әзерләнү дигән. Ләкин инде менә бер-ике атна кала, дөрестән дә очрашып, көндәш командалар белән шулай ук Тинчурин командалары белән очрашып уйнадык biz залларны инде кич белән генә буш заллар, кичке уеннарда 11ләрдә генә җыелып, шуңа күрә менә нәтиҗәсе бар. Егетләр яхшы уен күрсәтә. Әлегә biz Бартик журналистлар командасында гына җиңелдек. Ул инде бу турнирның фаворитлары. 1-0 исәбе белән менә хәзер Салат җыр театрын җиңсәк, бәлки әле чыгырбыз группадан да. Сезнең командага карыйбыз, менә башка командаларга караганда сезнең уенчылар шактый күп. Махсус алышыну өчен тупладыгызмы? Теге аламсы алсын травмалар була күрмәсен инде. Травма булган чиракта кеше дә кирәк бит алышынырга. Ләкин инде монда егетләр уйнасалар да, уйнамасалар да җан атырга дип көч биреп торга дип килде бөтен Болгар радиосы егетләре. Быел әзерлек футболга бүтән командадан да бик җаваплы килгәннәр. Узган ел ниндидер команда бераз бик әйбәт уйнап бетермәсәләр дә, быел яхшы булмас бүтән командаларда почти тигез дисәң дә була. Аллага шөкер, без инде менә мин җырчылар командасының капитаны, бу шушы җаваплылыкны узган елдан бирле миңа ничектер ышанып тапшырдылар һәм егетләргә рәхмәт. Тырышам инде 10 җырчы килде бер командада, җырчылар командасына 10 кеше һәм һәрберсен уйнатырга тырышам. Чөнки бу спорт кына түгел, бу бәйрәм. Бу шушы бәйрәм хисе һәр артистның күңелендә булсын дип тырышам инде. Һәм быел әзерлектә гомумән турнир бит инде Салават абыйның 60 яшына багышланган юбилеена. Шуңа күрә дә менә үзе дә монда, Аллага шөкер, аның командасы да җыр театры, аның исемендәге җыр театрында катнаша. Әлеге моментта менә алар уйныйлар. Алар өчен дә җан атып торабыз инде, чөнки алар беренче тапкыр быел катнашалар. Төкле аяклары белән дип әйтәсе килә. Гомумән оештыру мәсьәләсендә менә быел инде Акбарс көрәш сараенда үткәрелә, дәрәҗәсе миңа калса менә быелгы турнир тагы да югары. Аны хәзер төшермичә алдагы елларда шулай гел күтәреп тамашачыларның саны да артырга тиеш алла бирсә. Быел инде алар байтак кына җыелганнар, тагы да күбрәк булсын иде, бу бер төрле милли бәйрәмгә әйләнеп китсен иде. Үзегезнең максат җиңү бүген. Җиңү булырга тиеш инде ул, әлбәттә. Hücumlar da var idi. Менә ахырда гына әзерләр җитеп бетмәде. Менә нинди ингредиент җиңү өчен җитмәде. Тагын бер яхшы һөҗүмче кирәк. Бездә менә Закиров әйбәт һөҗүмче. Миңа бар һөҗүмгә диләр, мин техник уста уйныйм дип әйтә алмыйм. Саклый алам, каты тибә алам. Туры түгел мансы инде билгеле түгел. Тупка ләксәм әйбәт тибелә. Тренировкалар ясадыгызмы, әллә инде монда беренче генә җыелу булды? Бу әле кайбер командадагы кешеләрнең исемен дә белмим. Танышта түгел. Менә монда хәзер вакытта җырчылар командасы уйный, ләкин аларның күрәсең сакчылары монда әллә шушы командага керергә телиме? Айрат Ильясов, Айрат, син нишләп бирисең бу сары киемле уенчылар янәшәсендә? Мин аларның тактикаларын тикшерәм, вообще беләм, ничек эшләр уйнарга дальше. Әгәр дә без алар белән уйный калсак киләсе юлыймы? Мен инде нәрсәләргә икән беләм. Дөресен әйткәндә, күренеп тора җырчыларның, алып баручыларның уровеньлары үскән. Вот реально прям уйнау мастерство дип әйтәбез инде. Бу теге усталыклар монда вообще бөтен берсеннән берсе уста. Мин Игорь белән Филюсның балай уйнаганнар вообще беренче тапкыр күрәм дөресен әйткәндә. Шулай бит Филюс. Филюс шулай дип әйтерсең дә 500 сум акча биргән шуңа күрә. Алда килешеп куйган.
Журналистлар командасы һәм инде әлбәттә аларның лидерлары, капитаннары Алмаз Гафиятов. Нәрсәдер хакында фикерләшәсез? Тактикамы нәрсә? Карыйбыз әле көндәшләр ничек уйный икән. Башта көндәшләрне өйрәнәбез, аннары гына инде үзебезнең уенны көйлибез. Ниндирәк тактикада уйный журналистлар командасына состав почти бер дип әйтергә ел сайын? Безнең состав шул елдагыча инде тактикага килгәндә теге ниндидер тактика юк, просто ничек булдырабыз шулай уйныйбыз инде. Быел менә яңа командалар да барлыкка килде. Алардан килүе һәм командалар саналатуы ничегрәк? Күңелле, яңа дип кайбер уенчыларны беләбез инде. Алар белән барыбер ел дәвамында тегендә монда очрашабыз. Яңа команда булса да, уенчылары шул ук инде аның. Инде ел сайын финалга чыга журналистлар командасы. Бәлки быел менә инде җиңү кубогы. Алла бирсә шулай дип торабыз. Кырыс уен булды менә җырчыларга каршы күрәбез шактый тирнәгән куйган нәрсә җитеп бетмәде менә әлеге уенда. Безгә осталык җитеп бетмәде бу уенда. Алар бездән остарак уйныйлар. Безгә җитеп бетмәде бераз. Русча әйткәндә сыгырны сине. Без бит бергә бик еш уйнамыйбыз. Алар ешрак уйныйлар безгә караганда. Вот шул. Рәхмәт. Безнең фәнилнең травмасы бар ул. Бездә инде бөтен уенны тотучы, уртада уйнаучы ул Фәнил Ваказов. Анда инде нападениедә бик яхшы уйнаган Илшат Ваказов. Ул инде без күптән уйнаган юк. Һәрберебезнең травма, кемнең биле, кемнең грыжасы яшьтә бара инде, 30дан артык. Шуңа күрә Ветеран футболчы. Шулай дисәк була. Шуннан да безгә әзрәк җитмәде вакыт. Нигә? Аның каравы бергәләшеп кахва эчтек бүген, аралаштык, сөйләштек, күрештек. Бүген күрә күрешү чарасы, очрашу күпләр белән. Бөтен теге бер Миннән алалар бит, рәхмәт. Юк, Булан киттер. Шуңа күрә, шин дусларча уен булды, җырчылар шуннан да көчле команда. Һәрберсендә шулап китсә, һәрберсе яхшы уенчы. Инде менә финал уенында җырчылар белән татар журналистлары командасы көчле ташачак, иң кызыклы мизгелләр безнең комментаторлардан. Командалар белән таныштырып үтик әле. Журналистлар командасы. Капитан Алмаз Гафиятов. Капкачы Шамил Абдуллин. Сакчы Рәзил Вәлиев. Һөҗүмче Рүзәл Әхмәдиев. Сакчы Фәрит Салихов. Һөҗүмче Салават Мөхәммәдуллин. Һәм тагын бер һөҗүмче Илья Тагиров. Җырчылар күп. Мәйданда Филюс Кахиров, команданың капитаны. Һөҗүмче Фәрит Низамиев. Тагын бер һөҗүмче Ринас Фазли Әхмәтов. Сакчы Инсаф Бәдретдинов һәм тагын бер сакчы Илнар Ялалов. Командаларны һәм иң яхшы уенчыларны бүләкләү була. Таралышмагыз. Аллага тапшырдык. Финал. Вакыт. Журналистлар командасы беренче һөҗүмне оештырып карады. Топ белән Ринас Фазли Әхмәтов. Аның фирменный финт. Ринасның бу финтына бөтен кешеләгә ул уңга китәм дип күрсәтә дә солга китә. Ләкин анда капкада Җәүдәт Абдуллин. Җәүдәт Абдуллин ул инде сиңа Рамил Шарапов түгел. Опа! Ринас Фазли Әхмәтов беренче голны кертте. Дуслар, шуны әйтергә кирәк. Җырчылар командасының һөҗүмчесе
Ринас Фазлыахметов үшін бұл гол енді 8-шісі болды. Ол бомбардирлар исемлігінде бірінші орында бара әліге. Һәм шунда қалыр да енді, чөнки мұндан соң бүтән ойын болмайшақ. Әлі тағын кіртмәсе. Миңа қалса қазір бүтән голларны Филюс Кахиров кіртірге тиеш. Мин тәқдим етем, Ринас Фазлыахметов кіртсе де Филюске язырға. Чөнки Филюс Татарстанның атказан артисты, Ринас yok. He? Jurnalistlar hücumda. Lakin Ferit Nizamiyevning şeshi bu topqa qamashawladi. Біздің трансляцияға Матч ТВ каналының комментаторы Ильяс Айратов келіп қосыла. Біз қазір Ильяс Айратов білән бірге алып барып шақпыз. Бір сөз айтыңыз. Шулай айтып, журналистлар командасы үзләренең һөҗүмнәрен алга таба дәвам итәләр. Инде хөрмәтле җанатарлар, сезнең тавышларыгыз ишетелми, бу бит финал. Финал, ике командага да көч бирү кирәк, ике командага да алкышларга, аларга әз генә энергия бирергә кирәк. Шуңа күрә журналистлар өчен җанатучылар, әйнәгез бергәләп. Һәм инде Фанил Мәскәү комментатор икәнен күренеп тора, сразу ситуацияны үз кулына алды. Җырчыларның җанатарларын ишетәсебез килә. Алмаз Гыйлметдинов файда алкышлыйбыз. Топ белән Ирек мәйданы газетасы вәкиле Рәзил Валиев. Аны Инсаф Бәдретдинов каршы ала. Рүзәл Әхмәдиев топ белән. Топ Ринас Фазлыахметовка эләкте. Нәрсәдер булырга мөмкин. Ой-ой-ой, нинди момент. Игорь Дмитриевның әз генә буе җитмәде. Журналистлар командасының капитаны Алмаз Гафиятов Токбарсның уеннарын татарча комментарийлай һәм Яңа Гасыр телерадио компаниясының спорт бүлеге җитәкчесе булып тора. Игорь Дмитриев. Игорь Дмитриев. Так, Инсаф. Инсаф Бәдретдинов. Бөтен җиргә өлгергә тырыша. Җырчылар командасының яңа уенчысы Фәрит Низамиев. Фәрит Низамиев җырчылар командасында яңа уенчы булуына карамастан, аның техникасына карап, без инде түгел әйтә алабыз, ул беренче көн генә футбол уйнамый дигән нәтиҗәгә киләбез. Ул моңарчы бүтән командаларда уйнаган дигән мәгълүмат бар безнең, шулаймы, Фанил? Ул шушы җырчылар командасында уйнар өчен җырлый да башлаган дип сөйлиләр. Нәкъ шулай, һәм инде узган сезонда ул бер 50-гә якын концерт программасы белән Татарстан буйлап йөреп тә чыккан дигән мәгълүмат бар бездә. Белгәнегезчә, җырчылар командасында бары тик 1 ел гастрольдә йөргән җырчылар гына катнашалар. Ким дигәндә 1 ел йөрергә кирәк. Шуңа күрә инде теләүчеләр бик күп.
Ләкин гастрольләрне санап кына аларны шушы командаға кертәләр. Әлеге мизгелләрдә журналистлар командасы һөҗүмдә иде, ләкин туп безнең яңадан өйгә кайтты дип әйтәбез. Ләкин җырчылар командасында гастрольгә йөрмәгән җырчылар да бар. Ул, мәсәлән, Инсаф Бәдретдинов, ләкин ул Венера Ганиева да укый. Шуңа күрә аңа гастрольгә йөрү мәҗбүри түгел. Йөрмәсә дә була дип әйтәбез. Игорь Дмитриев нәкъ шулай ук бик гастрольләргә җыри торган җырчылар арасында түгел дип әйтәбез, ләкин ул мәҗлесләргә бик йөри. Шулай. Ринас Фазлиәхмәтов Пычмактан тибә, Фәрит Низамиевны эзли. Кемдер эзли? Таба Шамил Абдуллинны. Ай-ай-ай. Бик топ, бик әйбәт һөҗүм иде. Игорь Дмитриевны алыштыралар. Игорь Дмитриевны алыштыра, мәйданга чыга. Алмаз Айфара. Шарифуллин. Легенда номер 13. Ай-ай. Топ белән Илья Тагиров. Илья Акбарс уеннарын русча комментариялый. Чөнки ул русча яхшырак сөйләшә. Чөнки аның исеме Илья. Оп! Ай-ай-ай! Фәрит Низамиев сол аяк белән топны кертеп бетерә алмады. Рамил Шарапов та китмәгән икән. Монда икән, безнең эштә икән. Бу сакчы инде Рамил Шарапов түгел дип әйткән, Рамил син аны ишетмәгәнсеңдер. Анда янда басып торган дусларың гына яңадан әйткән булса. Штрафной. Кичкенә генә фол. Журналистларның шанс барлыкка килә. Алмаз Гафиятов бик оста башкара штрафнойларны, ләкин алар Илья белән нәрсәдер сөйләшәләр. Алар спорт матчларын комментировать итүче кеше буларак төрле ситуацияларны күргән кешеләр, шуңа күрә беләләр ничек дөрес итеп. Топ Адель Җәләлиев кулында. Наилнар. Илнар Ялалов. Бик әйбәт иде, дуслар, әйдәгез алкышлап алабыз. Ринат Фазлиәхмәтов, молодец. Бик матур һөҗүм. Бик матур һөҗүм ясады. Илнар Ялалов радиоуправляемый пас бирде. Бик матур, галәмәт булды бу. Бу инде чит ил футбол командасы уйнаган кебек. Сыйфатлы шундый ук һөҗүм. Әз генә барып чыкмады Ринасның. Элек Барселона шулай уйныйдыр. Хәзер башкалар шулай уйный. Барселонага карап башкалар шулай. Хәзер Барселона алай уйнамый. Барселона хәзер гомумән алай уйный белми. Фәрит Низамиев һөҗүмдә. Разил Валиев озын аяклары белән ТНВ каналының журналистларының һөҗүмен башлап җибәрде. Инсаф Ринас. Әйбәт пас. Молодец, молодец. Моны турнирда сәйбәтәләр. Домашняя заготовка. Ринас Фазлиәхмәтов пасыннан Инсаф Бәдретдинов икенче гол кертте. Шулай итеп җырчылар 2-0 хисабы белән әлеге мизгелләрдә беренче тайм тамам. Тамамладылар беренче таймны. Әз генә ял 1 минут. Маэстро. Дуслар, финал, икенче тайм. Хәтерлисезме, 3нче урын өчен уенда, икенче таймда Тинчурин командасы ничек кабынып китте уйнап. Шуны без хәзер көтәбез журналистлардан. Әз генә составлар алышында җырчылар өчен әзгеле мизгелләрдә Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыйхов чыкты. Фәрит Низамиев, Филүс Кахиров, Инсаф Бәдретдинов һәм Илнар Ялалов. Журналистлар өчен Фәнил, син таныштырып кит. Журналистларның составы үзгәрмәде. Аларның замены бик күп түгел. Шуңа күрә алар стабиль состав белән уйныйлар. Син игътибар иттеңме? Раяз Фасыйхов белән Филүс Кахиров гел бергә чыгалар мәйданга. Чөнки аларның русча әйткәндә взаимопонимание бик көчле. Ансы дөрестән дә шулай.
Ләкин җырчылар командасына караганда монда взаимопонимание, бер-береңне аңлау дигән әйбер дөрестән дә бик көчле, бик әйбәт. Җырчылар нинди генә состав белән чыкмасалар да, барыбер бер-берсенә карап, бер-берсен аңлап, матур иттереп безгә уен күрсәтәләр. Әлеге мизгелләрдә Филус Кахиров үзенең әзгәрәк килеп чыкмады, ләкин барысы да алда. Шуны да әйтергә кирәк, җырчылар командасының менә бу составыннан күбесе стабиль рәвештә без бергә футбол уйныйбыз. Ул Филус Кахиров, Раяз Фасихов, Фәрит Низамиев, Иса Бадретдинов атнага 2 тапкыр күнегүләр ясыйлар. Фәнил дөрестән дә бик күренә, бик тәҗрибәле егетләр. Аз гына күз тиде Филуска. Журналистлар командасы шулай ук даими рәвештә төрле ярышларда катнаша. Әле күптән түгел аларның спорт министрлыгы хезмәткәрләре белән дусларча уены булды. Ой! Монда Җәүдәт Абдуллинга кул чабырга кирәк. Карагыз әле. Җәүдәт Абдуллин! Бик матур коткарды үзенең командасын. Монда инде безнең җанатарлар да, хәтта безнең уенчыларыбызга әйтеп торалар, нәрсә эшләргә икәнен, кайчан тупка тибәргә, кайчан юк икәнен, үзләренең белгәннәрен гел әйтеп торасы килә. Журналистлар командасы әлеге мизгелләрдә һөҗүмгә чыкмакчы иде, ләкин килеп чыкмады, күреп торабыз. Филус Кахировны Алмаз Шарифуллин алыштырды. Став фәкереңгенә яңара. Яңа көчләр. Алмаз Шарифуллин. Алмаз Шарифуллин, у него волшебные левые дип әйтәләр бу очракта. Әзгенә командаларда үзгәреш бар. Алмаз Шарифуллин кушылды, дөрестән дә ул Филус Кахировны алыштырды. Рүзәл Ахмадиев топ белән күзе белән эзли Салават Мөхәммәдуллинны. Ләкин пас бераз гына түгел. Топ белән Адель Җәләлиев, Дәүләт фольклор ансамбле солисты, баянчы егет. Башта ул баянчы гына иде, хәзер ул җырлый да ансамбльдә. Җәүдәт Абдуллин 3нче голны туктатып калды. Җегетләр, әйдәгез, вакытны сузмыйча гына матур гына алга таба. Мин калса бераз гына бу уенга бераз гына эмоциялар җитеп бетми. Тамашачыларның эмоциялары, алкышлары җитеп бетми кебек. Бу безнең финал. 6 минут. 6 минут вакыт, нибары 6 минут вакыт калып бара. Шуңа күрә үзегезнең көчләрегезне жәлләмәгез. Әгәр дә матур итеп алкышласагыз, сезгә соңыннан Рифат Зарипов хәтта 1-2 җырда бүләк итәчәк. Хәзергә күреп торасыз безнең журналистлардан һөҗүм. Ай-яй-яй. Ниндидер момент Илья Тагировның аягына Адель Җәләлиев басым ясады. Вакытны туктатыгыз егетләр. Ага. Безнең табиб та бар, табиб та. Ну, Илья ул бик нык егет. Все нормально. Тайм-аут. Әйдәгез команда. Илья генә Ильяны алыштыра таган җегетебез чыкты әлеге мизгелләрдә. Фәрит Салихов, Шәһри Казан газетасының журналисты, спорт журналисты. Көрәш турында язучы, спорт журналисты.
Достар, біздің ойынымыз алға таба давам ете. Исап 2-ге 0. Әлігі мезгілдерде журналистлар командасы алға таба барға тырышалар. Енді көріп тұрабыз, біліп тұрабыз, футбол ойыны, ғұммен спорт ойынлары бір қошанда алдан әйтіп болмай. Нешігірек исап-хисаплар түгелленір. Журналисттар командасы енді өздерінің 1-2 гол кірте алуына ышанадыр деп ойлаймыз. Жыршылар командасына тағын бір алышыну өзгерішлер болып алды. Ол да болса Ринас Фазлиахметов. Бүгінгі ойынларда ол ең яқшы форвардлар ретіне кіруші ойыншы. Айтып кеткені біше ол 8 топны кірткен егет. 8 топтан да көбірек кіртушілер бүгінгі ойында ұшырамады. Шоңа көре ең яқшы бомбардир есіміне лайықлы Ринас Фазлиахметов. Әлігі мезгіллерде Hücumumuz alğa taба davam ете. 3 минуттан артық вақыт қалды. Журналистлар Шәулет Абдуллин тағын өзінің гәудәсі білән амбразурыны қаплады. Ой-ой, Ринас матурғына. Күләсізмі, міне шол ең яқшы бомбардир дегеш, енді қазір ортығырақ қылана башладылар. Әй. Шоңа көре, жігіттер нешік кіна болмасын, кім кіна жеңмесін, бұл Дусларша турнир. Жеңу мұхим түгіл, қатнашу мұхим. Деп әйткенде, 3 тапқыр жеңілген команданың ойыншысы. Шылай дұрыстан да, турнир бик кискін барса да, бүтін кіші бір-бірсін құрмет ете. Ринас Фазлиахметов, Рәзил Валиев аны етіп кіна қойды. Достар, 2 минуттан әзгіні артық вақыт қалып бара. Шоңа көре сіздің энергия керек біздің ойыншыларымызға. Кім үшін гіна жан атсағыз да әзгіні тауышланып алай қайдағыз. Жыршылар қам журналистлар командаларын алқышлаймыз. Соңғы хәл иткіш мезгіллер. Яқыная, достар. Фәнил Ваказов айтмышлы, барлық ойыншылар, бары тек тамашашылар үшін, қаминді әлбәтті өзлері үшін ойнайлар еметігі. Бұлар бүтінсі футбол еноталар, спортивный азарт бар егітлерді. Өзлерінің ұсталықларын көрсетір үшін тұрышалар. Дұрыстан да қой бір командаларының бекте яқшы келіп шыға. Шуңа көре аларға алқышлап тұрсақ, әзірек энергия беріп тұрсақ, барымызға да көңілі болар. Әлгі мезгіллерде хұжум жыршылар командасы бек моторғына ойнатылған топ еді, ләкин бір нәрсе де келіп шықмады. Журналистлар, айдағы сіздің минут ярым вақытыбыз бар. Міне қазір енді Татарстанның халық артисті Рүстем Закиров репертуарынан бір жырны еске түсіру уақыт жете. 1 минут, әлі бар, әлі жоқ. Бәхетлі күнлеріні санасан. Последняя минута второго тайма. Тауышығыз бейрек мотор. Құрметті достар, 50 секунд. Филюс Қахиров бұл ойынға нұқта қоя кебек.
a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. Got blood on your face, you big disgrace, kicking your cat. Жыршылар командасына күшті алқышлаймыз. Қолға тиді топ, қолға тиді. Һәм Филус әлігіне өзінің 9-шы голын кіртті. Аренастанда көбірек. Не үшін Филус 9-шы голын кіртті? Чүнки Филус Татарстанның атқазанған артисті. Аренастың кірткен голлары шутланмай. 3, 2, 1, 0. Ойында Димек 4-ші турнир микрофонның жеңушілері Татар жыршылары командасы. Let's go, make it hot. Come on. Let's go. Rock. Айсыр рахмет. Жыршылар, айда башта көрішіп алайық күндештер білән анары шатланырсыз. Достар, айда güzel жыршылар командасын күчлі етіп алғышлар бүләк етігер журналистларға. Don't know what's on your mind. We come for you, have a good time. Me want you on your waistline. Me want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you sweat tonight, girl. We gonna make you wet tonight, girl. Татар ижад командар арасында 4-ші дусларша мини-футбол турниры дипломы белән шушы турнирда актив катнашкан алып баручылар командасы бүләкләнә. Салават абый, сез бирегез әле алып баручыларга. Алып баручылар командасы Газинур Файзуллин ала бу бүләкне. Турнирда актив катнашкан өчен шушы матур диплом белән, истәлекле диплом белән бүләкләнә Татар радиосы командасы. Шушындай ук истәлекле диплом белән бүләкләнә хәтер дипломы белән Салават җыр театры командасы. Зөлфәт Фәхретдинов, Зөлфәт, монда уртага кил. Шушындай ук диплом белән Кәрим Тинчурин театры командасы бүләкләнә. Салават абый, кулларын кысып. Харис абый Хөснетдинов. Шушындай ук матур диплом белән журналистлар командасы бүләкләнә. Капитан Алмаз Гафиятов чакырыла уртага. Безнең турнирның шушындай ук даими дипломы белән бүләкләнә Болгар радиосы командасы капитаны Илфар Кәримов.
Шушындай матур диплом белән, катнашу дипломы белән бүләкләнә җырчылар командасы. Капитаны Филүс Кахиров. Һәм шушындай матур диплом белән бүләкләнә точка тамашачылар командасы. Афайлап үзеңме? Кул кысышабыз. Һәм безнең беренче номинация иң яхшы капкачы дигән номинация. Шушындай ине бизәп тора торган статуэтка. Бик озак уйландык, чөнки монда лаеклы капкачылар бик күп. Егетләр бик әз гол керттерделәр, ләкин уртак фикер нәтиҗәсендә быел да беренче турнирдагы шикелле иң яхшы капкачы дип танылды журналистлар командасыннан Җәүдәт абый Абдуллин. Финалда ничек тырышалды, шулай тырышты, ләкин бу җитеп бетмәде җиңүгә. Безнең тагын бер номинация бар, ул да булса иң яхшы сакчы, самый лучший защитник. Һәм инде бу номинациядә Зөлфәт Закиров. Кәрим Тинчурин театрыннан Зөлфәт Закиров. Алар спектакльгә киттеләр. Харис абый ала бүләкне. Тагын бер номинация бу иң яхшы бомбардир, иң күп гол кертүче. Сез инде аның кем икәнен беләсез. Җырчылар командасыннан 9 гол керткән Ринас Фазлиәхмәтов. Каял. Һәм бүләк белән бүләкләнә. Әйдәгез башта иң яхшы капитан дигән шушы яңа номинацияны бүләк итик әле. Миңа калса, егетләр, сез дә каршы килмәссез. Бу финал уенына бик матур итеп нокта куйган җырчылар командасы капитаны Филүс Кахировка тапшырабыз бу бүләкне. Иң яхшы капитан. Иң яхшы һәм иң результатив капитаннарның берсе. Быел яңа номинация уйлап чыгардык әле. Иң яхшы комментатор. Бердән-бер номинация. Кемнең хуҗасын белмибез. Әйдәгез бер уртак фикергә килик әле. Кемгә тапшырабыз? Миңа түгел. Миңа түгел, бүтән кешегә. Газинур. Рөстәм Гайсуллин. Давайте, булсын Рөстәм Гайсуллин. Болгар радиосыннан Илфар. Ул күбрәк булгармы, Кәрим Тинчуринмы? Ул Болгарда уйнарга тиеш. Ай. Маэстро, һәм инде иң главный номинация, Салават абый, сез тапшырыгыз әле иң главный номинацияны. Бу турнирның иң яхшы уенчысы, MVP дип әйтәбез инде. Самый лучший игрок. Кем дип уйлыйсыз? Кем дип уйлыйсыз? Ринас Фазлиәхмәтов. Безнең судьяларның һәм оештыручыларның бераз гына башка фикер булды. Турнирның иң яхшы уенчысы дип җырчылар командасыннан Инсаф Бәдретдинов танылды. Истәлеккә фотография. Турнирның күчмә кубогы. Салават абый, сез тапшырыгыз инде. Бу егетләргә сез бигрәк тә каты җанаттыгыз. Үзегезнекеләр чып калгач, шушы егетләрне поддержали. Җырчылар командасы чемпионнар! Әйдәгез бергә
Куштап алкышлайбыз. Молодцы! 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 Айда! Tağın bir bulak var. Ansı lично Salavat abidan. Salavat abi o'zi biri. Salavat abi maxsus o'zi Artur, Salavat abi maxsus o'zi aytib приз зрительских симпатий deb атасак табыла инде шушы o'zining самый техничный, можно сказать даже самый молодой игрок нашего турнира, біздің турнирдің ең яш ойыншысы Салават жыр театры командасынан Ойрат Закировқа береміз, әгерде ол мында болса. Қай екен ол? Ойрат Закиров, Рүстем Закировтың. Ойрат кетті. Кімге тапшырайық, кім аны көре? Рифат Зариповқа берген ол, аның командасында ішлей. Салават абайдан кішкене көштенеш. Қалғанын өзің істерсің, Рифат. Ең яқшы жанатарға да бөлек бар біздің спонсордан. Брат, бөлек сенікі, ең яқшы жанатар. Аналар икісі. Молодец! Әгер де Айдар абай Садыков мында болған болса, бәлки аңа да бір пакет ләккен болыр еді. Ләкин ол түзмәді. Турнир микрофон шуның белән тамам. Бараса бик рәхмәт. Раиф әфәнде бір екі сөз әйтергә телим. Дорогие друзья, ну турнир закончился, все хорошо играли, дружно. Надеемся, турнир будет регулярным, более качественным. И министерство тоже с своей стороны будет помогать, поддерживать Алла Берса. Да, всем крепкого здоровья. Давайте тренируйтесь, готовьтесь к следующему турниру. Всем большое спасибо. До новых встреч.